1000'den артык бала, 34 бию коллективы, 100'ләгән репетиция һәм йокысыз төннәр. Финалда бары тик 6 төркем һәм 3 җиңүче. Бу бию батл фестивале исәнмесез, дуслар. Хәзер инде жюри әгъзалары белән танышыр вакыт килеп җитте. Менә алар Казан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Чулпан Закирова. Татарстанның ат казанган артисты, күп санлы халыкара конкурслар лауреаты. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрының алдынгы биючесе Олег Ивенко. Татарстанның ат казанган артисты, биергә яратучы Данир Сабиров. Бәйге дәвамында исә катнашучыларыбызга музыканы диджей Малси Music сөйләячәк. Иң шәп көйләрне ул күптән әзерләп куйган. Шулаймы, Ислам? Сәлам. Кәйфләр ничек? Киңәшләр нинди? Сәлам, нәкъ шулай. Кәйфләр яхшы. Музыка әзер. Барлык катнашучыларга уңышлар телим. Йоу! Йоу, бик зур рәхмәт! Фестивальдә катнашучылар безнең өчен шактый яңа булып саналган шафл стилен үз итте. Бүген финалистларыбызны әлеге стильдә үз осталыкларын күрсәтәчәк. Шафл узган гасырның 80нче елларында Австралиядә барлыкка килгән бию стиле. Заманчалаштырылган степ бию хәрәкәтләрен хәтерләтә. Шафлны заманча бию көйләренә бийләр. Хәрәкәтләренә килгәндә аларны шафлинг дип йөртәләр. Инглиз теленнән бу сүз аяклар белән идәннән шуу дип тәрҗемә ителә. Социаль челтәрләр, бигрәк тә TikTok белән Instagramның киң таралуы шафл бию стиленә яңа сулы ширде. Россиядә популяр шафлларның берсе Тузелити төркеме. Без катнашучыларыбыз өчен зур сюрприз әзерләдек. Бүген бездә кунакта TikTokта 20 миллион язылучы җыйган шәп егетләр Тузелити төркеме. Айдар Таһиров һәм Иван Рылов, алар бүген бездә кунакта. Дуслар, Тузелити төркеме, TikTok йолдызлары, Орфей, Яшел Үзән. Хәзер инде тиктокерлар безнең биючеләребезгә мастер-класс күрсәтәчәкләр. Киттек, карыйбыз, бергәләп өйрәнәбез. Шәп килеп чыкты. Жюри әгъзалары. Уважаемый жюри, предлагаем мы вам попробовать. Сезне дә чакырабыз бирегә. Шафлны өйрәтергә рәхим итегез. Шафл. Шафл, әйе. Хәзер жюри әгъзаларына махсус мастер-класс. Подождите. Ага. Я же в бывшем танцор, сначала надо разогреться. Подожди. Ну? One, two, three. Бик зур рәхмәт. Безнең катнашучылар Тузелити төркеменнән остарак була алырмы? Жюри әгъзаларын һәм тамашачыларыбызны таң калдыра алырмы? Хәзер беләчәкбез һәм беренче турыбызны башлыйбыз. Әлеге сәхнәгә Яшел Үзән йолдызлары Орфей төркемен чакырам. Рәхим итегез. Здравствуйте, меня зовут Елена Львовна Васильева. Я руководитель Народной хореографической студии «Орфей». Ребята очень трудоспособные, любят танцевать. Без күп конкурсларда беренче урын алдык һәм бию батлда да беренче урын
артымнан киләбез. Удачи всем! Arfey Yaşlüzen bik yaxşı, benim de biyisi kile başladı. Mesela min özüm jüri urununda bulurga tiləməs idim, çünki onların işi bik ağır. Şulay da idəgiz fikirlərini tınlap kedik. Danir, ışadı mı? Миңа бик ошады. Чөнки әле яшьләр, матурлар, ябыклар, җитезләр. Теге, мәйтәм, минем дә мондый җиңеллек булса, тоже әйләнгәләрем дип карап торды. Молодцы. Bilgin нинди? Билге әлегә мин теге үзегез әйттегез башында, мин оста түгел. Биргә яратучы. Биргә яратучы буларак 10 балл. 10 бал, бик зур рәхмәт, алкышлар. Чулпан Ринатовна. Данир уннан башлады. Җиңел сикрәләр каватлап китәсем килә, җитезлеге күренә, ләкин монда инде күбрәк бию куючыларгадыр сорау. Миңа бию җитеп бетмәде. Мин ничектер аңламчыда калдым, рәхәтләнеп кирип китеп карап та өлгермәдем дияр идем. Ниндидер этюд формасында гына әйбер булды шикелле, ләкин Бию турында бу телевизион формат әлбәт, вакыт шикләнгән, шуңа күрә аңлыйм. Ләкин шул 1 минут арасында менә әллә нәрсә күрсәтеп өлгереп була, ниндидер авыр хәрәкәтләр, ниндидер техник яктан күренеп була шул ук вакытта. Миңа шулай бер җитмәде генә, һәм мин биюшләрне карап бетерә алмадым. Әлегә 7 бал гына. Биредә 7 бал, бик зур рәхмәт. Олег, ваше мнение? Ребят, молодцы. Вышли, мне так понравилась ваша энергия. Девочка улыбалась, парень поддерживал ее. Как-то вот чувствуете друг друга, это очень классно. Мне это очень было симпатично на самом деле. И потому что первым всегда, еще раз повторюсь, страшно выступать. То есть ты первый, ты не знаешь, что сейчас будет. И молодцы, молодцы. Я вам сразу дам 10. 10 баллов от Олега Ивенко, мне кажется, дорогого стоит. Бик зур рәхмәт узатабыз сезне. Ял итегез, дуслар, без исә дәвам итәбез һәм киләсе катнашучыларыбыз Питрәш йолдызчыклары сәхнә сезнеке. Питрәш йолдызчыклары, юк бездән әйбәтләре, елмаябыз, көләбез, галәмнән күренәбез. У меня самые замечательные дети, я уверена, что они победят, потому что они очень трудолюбивые. Без Питрәш районының горурлыгы күп төрле бию юнәлешләрендә үсеш алабыз. Бию батыл безнең өчен тагын бер сынау, һәм без ул сынауны елмаеп каршы алабыз. Аннан тыш без биюгә җанны тәнне биреп биебез. Ребят, я желаю вам удачи.
Треш йылдызчыклары, матур сылу кызлар безгә энергия бирделәр. Әйдәгез, жюри әгъзаларының фикерләрен тыңлап китик. Олег, ваше мнение, оценка понравилась? Оценка? Понравилась. Оценка понравилась. И общее впечатление, конечно, от номера. Общее впечатление, мне не хватило вот каких-то движений в танце. Очень много вот одного движения, да, у вас, и он практически во всем танце никогда не менялся, да, вот очень у тебя хороший пример, маленькая девочка, пример вот этой старшей девочки, потому что она такая зажигалка, она постоянно на такой высокой ноте, да, вот расти туда, я думаю, у тебя получится, вот доходи до того тоже уровня, проследите за стопами, иногда стопы прям просто выключаются, особенно тогда, когда у вас растяжечка не получилась вовремя взять девочку, да, ты расслабила стопы, и они такие были, да, это тоже маленькие мелочи, которые дают о себе знать потом. Поэтому мне бы хотелось чуть больше хореографии. Вот мне не хватило хореографии чуть-чуть больше. И вот, ну, у тебя есть пример, я рассказал, самое главное, да, старшее поколение чуть-чуть, вот бери с него. Ну и заветная цифра? Я думаю, что на данный момент поставлю 7. 7 баллов. Поаплодируйте за эту оценку тоже. Обязательно учтут они все ваши пожелания. Чулпан Ринатовна, фикерегез. Мин менә шундый ышкын кебек хәрәкәтле биючеләрне яратам сәхнәдә. Миңа менә энергетика ягыннан бик җитте. Ризалашам. Ул сүзләр белән чыннан да хәрәкәтләр әзрәк җитеп бетмәде, бәлкем бу хореографка таба сораудыр, балаларга түгел. Балалар искиткеч, миңа шуң хәтле шады. Мин нәкъ шундыйларны яратам. Татар киләренә, менә зур кыз шуннан да аерылып тора. Мин башы эзлеп төшмәс микән дип борчылып утырдым, ләкин шуң хәтлек аның белән эшләдем. Менә кайбер биючеләргә җитеп тә бетми ул. Хәл шуңа күрә кызлар, миннән сезгә 8 балл. Молодцы, так держать. Алдагы көннәрдә бәлкем тагын да старып китерсез дә менә энергетика ягыннан барсын да әйбәт. 8 балл, бик зур рәхмәт. Данир, синең фикерең? Миңа ошады. Мин дә теге бик оста биюче булмасам да күрдем. Анда күтәреп алганда кичкенә кызны бераз әкренрәк аякларын сузып бетермәде. Алай ошады. Шуңа бәләкәй булуына дип әйтүе минем менә иң зур плюсы 10 балл бирәм. 10 балл. Данир Сабировтан бик зур рәхмәт. Данир, менә кызлар үскәч, син аларны үз коллективына алырсыңмы? Хәзер контракт язып куйсак буламы? Тамашачыга кирәгем булса, ул вакытта кем белә, бәлки алырмын да. Кызлар, язып куйыгыз Данирның телефон номерын. Үскәч, ул сездән һичшиксез алачак. Бик зур рәхмәт сезгә. Ял итеп алсагыз да була. Әйдәгез, кызларга алкышлыйк. Без исә, дуслар, батлның икенче этабына күчәбез. Искәртеп узам, әлеге этапта 8дән артык кеше булмаска тиеш. Инде безнең диджейбез Malsi Music үз көйләрен әзерләп куйган. Ислам, син әзерме? Ислам әзер. Алай булгач киттек. Икенче этапны башлыйбыз. Искәртеп узам, әлеге этапта һәрбер төркемнән бары тик 8 кеше катнаша. Һәм без Орфей төркеменнән башлыйбыз. Сәхнә сезнеке. Яшел Үзән Казан электропоезды беренче юлдан кузгала.
Яшел Үзен Казан электропоезды беренче юлдан кузгала. Менә шундый Орфей, менә шундый Яшел Үзән хәзер үк сәяхәткә барып китәргә хыялым туды. Миңа калса бик яхшы, биючегә сүз әйтмәгез, би остара диләр. Миңа калса егет кызлар очып йөрделәр, бу шәхсән минем фикерем. Менә жюри әгъзалары нинди фикердә икән? Чулпан Ринатовна. Менә бу биюгез бик шады, сүз әйтерлек түгел. Чыннан да монда энергетик хәрәкәтләр осталыгы ачылып тора һәм комплексны номер җыелган. Аның эчтәлеге бар. Мин һәр вакыт эчтәлекле номерларны яратам, чөнки анда үз тарихы булырга тиеш, үз мәгънәсе. Һәр вакыт биюче генә түгел, һәрбер артист үзенең сөйләвен, үзенең кечкенә генә тарихын белеп башкарырга тиеш, җиткерергә тиеш халыкка. Шуңа күрә монда мин барысы белән дә канәгать. 9, чөнки 9 минем иң зур балым. 9 бал, бик зур рәхмәт, Чулпан Ринатовна. Данир Сабиров. Сюжет булган гомумән биюдә, клипта миңа бик ошый. Әлеге үзем сәяхәт итәргә яратучы буларак, Шимадан чыгу белән минем дә әллә кайларга чыгып китәсе килә башлады. Супер. Но җегетләр бию шуны мондый менә шундый шарым гына җитеп бетмәде. Биюгә килгәндә супер. Шуңа шуның өчен генә бер бал гына кием итәм дә күршенең иң зур балын куям. 9 балл Данир Сабировтан. И давайте узнаем, что же думает об этом номере Олег Ивенко. Я уже записал. В общем, вначале я словил себя на мысли, что я хочу с вами уехать. Я думаю, куда же вы едете? Хочу с вами. А потом мне не хватило вот снова не хватило какой-то хореографии мне. Я не пойму, почему. Снова вот я возвращаюсь к этому вопросу, почему мне не хватает хореографии в номере. То есть мне бы хотелось чуть больше хореографии. И я хочу, чтобы вот этот драйв, который у вас на протяжении всего номера, оставался в глазах до конца. Не тогда, когда вы устали и... Поворот. Да, и пошли. То есть, нет. То есть, вот даже если поворот, то поворот в этом драйве, в этой эмоции, что я должен прочувствовать, тем более вы вот здесь рядышком со мной. Представляете, вас же будут показывать по телевизору. Зритель должен, сидя на диване с чипсами или попкорном и с чаем, да, думать о том, что тоже хочу с ними уехать. Да? Вот это они должны прочувствовать. Не отвлекайтесь вообще на вашу усталость. Усталость – это иллюзия. Вы можете отдохнуть только вот там, когда уйдете, да, в номере отдыхать совершенно нельзя. Даже если какая-то девочка из вас упала в конце, там, ты, по-моему, не досидела, там, там начала голосом подавать, да, ничего не подавай, упала, ну сиди вот так, сиди, потом встанешь, ладно, ничего. Вот так, я вам поставлю 8. 8 баллов, Олег Ивенко, огромное спасибо. Орфей, поздравляем вас, отдыхайте, ял итегез, бик зур рәхмәт сезгә. Без исә батлыбызны дәвам итәбез, икенче этапта Питрәч йолдызчыклары. Җир яшермәс гөл ачылмас, төшми яңгыр яучаса, кайдан алса шигырем, шагыйрь булмаса, булмаса илһамчысы. Кайдан алса шигырем,
Питрәш йолдызчыклары да үзенең икенче номерын күрсәтте. Үзегезгә ошадымы, кызлар? Әйе, үзләренә дә ошады. Менә жюри әгъзаларына ошады микән? Хәзер белербез. Здесь у меня, наверное, больше вопросов будет к руководителю, чем вот к исполнению, потому что я представляю, как тяжело все-таки собрать девочек, тем более маленьких, научить их, чтобы они без страха делали то или иное движение. Это действительно как бы нужно очень много сил на это потратить. Но вам нужно обязательно следить за вашей чистотой танца, за вашими ногами, как дотянута стопа у вас или не дотянута. Натяните мне все стопы сейчас. Правую ножку вперед. Все, натяни, пожалуйста. На Иван, полу, тебя тоже Батман касается. пойдет. На полу? На полу. Еще сильнее натяните стопу. Не косите ее. И каждое движение, которое вы делаете, оно должно быть не вот так и не вот так. Оно должно быть дотянуто туда вниз. А вы позволяли себе иногда сделать вот так. Да? То есть это уже не очень хорошо. Поэтому просто вам на будущее, чтобы вы следили за аккуратностью стоп, когда вы выходите. И обязательно вот нужно, чтобы это все сочеталось вместе с костюмом. И вот для меня самая главная составляющая, чтобы песня совпадала с хореографией. Это очень важно. То есть для меня это прям критерий один из самых важнейших, чтобы музыка и песня совпадала вместе с той хореографией, которая показывается. Жыр күрәк турында икән, бию сәнәк турында булырга тиеш түгел ди. Это свой татарский юмор, Олег. Итак, еще раз оценка. Оценка 7. 7, но мне кажется, девочки очень старались, и Старались, впереди поэтому 7. будет еще больше сложных элементов и красивой хореографии. Чулпан Ринат, сезнең фикерегез? Минем фикер булайрак. Мин бу балалар гомумән мин беренче күзем төште тышкы кыяфәтләренә. Әлбәттә, менә бу кичкенә актан күлмәкле кызларны барып кушасым килә башлады. Шун хәтлек менә курчак кебек. Ул яктан менә мин күреп торам буларны. Кушаклап була. Киләлисемез. Менә бу кичкенә. Бар, кил, барыгыз. Обычно без менә килегез, кызлар, килегез. Барыгыз да. Крәмдә мин үзебезнең бию залыбызга миңа менә шулай килеп ябышалар. 100 бала. Аннары араларынан чыгып китә. Менә шул тәти кызларны гомумән тышкы кыяфәтләренә карап, буларның җитәкчеләре хатын-кыз икән дип әйтеп була, гафу итәрләр мине иратлар. Внешняя эстетика бик матур һәм бик күренеп тора. Алар бик тәти менә генә улы кызларның кара аяк киемнәре мине борчып алыр иде. Чөнки монда да ак төстәрәк аяк кием булдырып була иде. Монысы инде киләчәктә теләк кенә. Гомумән кыяфәтләре матур. Тырышып бийләр. Менә иң мөһиме бирелеп, менә 100%-ка бирелеп тырышып бийләр. Менә шунысы бик мөһим, минем өчен бик кыйммәтле. Шуңа күрә монда әлбәттә мин килешәм, куючы номерга монда сораулар, җитәкчегәме, бию куючы кешегәме. Ләкин балалар бик тырышты һәм бик төгәл итеп күрсәтергә тырыштылар. Мин алар өчен бер дә кимитмичә 8 балл бирәм. 8 балл, бик зур рәхмәт сезгә, Чулпан Ринатовна. Инде Данир. Дөресен әйтәм, үзем биюләргә килгәндә мин теге җитез халыкчан биюләрне, заманча биюләрне яратам. Менә мондый Салмак, лирик. Салмак, воздушный биюләргә әллә ни исем китмей. Так. Тик, менә шушы матур бәләкәй кызларны күргәч, жюрилар бит әйтеп матур итеп, былай сикереп, сөйт минем дә күз алдымда үз кызларым йөргәннәре. Шуңа күрә үпкәләмәслек биюләре былай нәрсә, мин аңлавымча, мин остазларны тыңладым. Олекка аяк сузу җитмәгән. Икенчесенә аяк киеме ошамаган. Сиңа нәрсә ошамаган инде хәзер? Мин алар белән килешәм дә, тегеләр белән берләштереп 9 балл куям. 9 балл Данир Сабировтан бик зур рәхмәт, алкышлар, аплодисменты. Бәйгебез кызганнан кыза җиңүчене ачыклар өчен бары тик бер тур калды. Заманча татар биюе нинди була? Хәзер үк белербез, сәхнәдә Орфей төркеме.
Орфей, Яшел Үзән. Миңа бик ошады. Үзегезгә ошадымы? Әйе, бик ошады. Безгә дә бик ошады, тамашачыларыбызга да бик ошады. Әйдәгез, жюри әгъзаларының фикерләрен белик. Чулпан Закирова. Шуннан да бик дөрес уйланып табылган, музыкасының хәрәкәтләре килешеп тора. Степ ягыннан килгәндә, мин бу юнәлешнең ничек авыр өйрәнергә икәнен бик үзем бик әйбәт беләм. Чөнки без үзебездә ничә еллар шуның белән шөгыльләнәбез. Беләсезме, техник яктан әлбәттә инде бу авыр техника, аны бик катлаулы еллар буе эшләргә кирәк, әзерләргә кирәк, искиткеч чип-чиста иттереп степ бир өчен. Ләкин бу яшьтә мондый биюгә җыйналган, сүз әйтерлек түгел, миннән 9 балл һәм бик матур күренәләр биюләре әзер. Бик зур рәхмәт, 9 балл. Чулпан Закирова. Данир, син ялгышмасам, үзенең концерт программада да степ бисең. Шулай бит? Әйе, шуны әйтергә кирәк, иң беренче мин гомумән степ дөньясына кертүче, укытучым, бәлки күпләр белмидер, Чулпан Ринатовна. Университетта укыганда, мин актер театрской эстрады бүлегендә укыдым, һәм Чулпан Ринатовна безнең хореографиядан керә иде. Минем зур хыялым балачакта инде шушындай степ өйрәнергә һәм беренче дәресләрдә менә Чулпан Ринатовна өйрәтте. Данирга үз ботинкамны бүләк иттем. Беренче степ ботинкасын. Шуңа шулай иттереп 43-нче размер белән минем 38-гә кереп утырды мискәнем. Биисе шуңа хәтлек степ биисе килгән иде. Степны бир өчен аның белән бик каты чиста тавыш чыксын өчен аның үз үстеңдән нык эшләргә кирәк. Андыйлар безнең бик сирәк. Менә Казан би ансамблендә укытучы Илдар Илбурс Хамидуллин менә шул ук әйберне ул бәрә, шул ук ритмны мин. Ләкин минеке менә бу нине ясаганда мажым. Фик-флекта чёткий тавыш чыксын өчен инде. Шуңа күрә мин дә килешәм, мин степ биим, әмма ләкин күбрәк рәвешен китерәм дип әйтәм инде мин шая. Аңлашылды. Рәвешен китерәм. Ну барыр, әзмә күпме тавыш хәзер яхшырак чыга, вроде бы. Биюне карап әйтәсе килә инде минем шундый Фикер, булды башымда, ничектер татарча Ирланд биюе. Ничектер менә шундый смешанные стилистики дип әйтим инде, костюмнар бик матур. Кызлары бик матур. Җегетләр дә шәп. Һәм 9 балл Данир Сабировтан бик зур рәхмәт. Ну и подытожит все Олег Ивенко. Ну, смотрите, я в этой стилистике не очень силен. Скажу просто как зритель. Вот я сидел, я на вас смотрел. Вы такие вышли, лучезарные, красивые костюмы, музыка. И мне понравилось, молодцы. Есть какие-то, конечно же, погрешности, всегда можно к чему-то прикопаться. Но я думаю, что к завершению вашей программы на сегодня я вам поставлю... У вас было 8, у вас было 10, но у вас не было 9. Поэтому я вам поставлю 9. 9 баллов, Олег Ивенко. Огромное спасибо за ваше мнение. Бик зур рәхмәт, Орфей, Яшел Үзән. Рәхәтләнеп ял итегез. Финалистларыбыз өчен бию шөгыль генә түгел, бары тик биергә яратучы көннәр, төннәр буе ашамыйча, йокламыйча репетиция залында үткәрә ала. Һәм шундый катнашучылар безнең фестивальдә дә. Битрәш йолдызчыкларын чакырам сәхнәгә.
Менә шундый безнең Петряч йолдызчыклары үзенең 3нче биюен тәкъдим иттеләр. Әйдәгез жюри әгъзаларының фикерен белик. Кемнән башлыйк? Олег Ивенко. Вот в этом номере я прям увидел, что есть степ. Да? Вот прям увидел. Что видно, что есть какая-то база, что вам это дают, что есть профессионал, человек, который с вами это занимается. Поэтому я очень рад, что у вас есть, во-первых, такой номер. Просто почистите его. Еще почистите, но все равно на скидку я вам дам 10. Пускай будет 10. 10 баллов, да. Олег Ивенко. Дорогого стоит. Данир Сабиров. Олекның сүзләре белән килешәм. Школа сизелә инде әле менә Чулпан Ринатовна белән дә сөйләштек шул турыда. Хамидуллин делает свое. Илдар Эльбрусович. Чөнки үзем дә мөрәҗәгать итәм аңа бер нәрсә өйрәнергә кирәк булса дигәндәй. Өстен карадым да 9-ны бирәм. 9 балл Данир Сабировтан бик зур рәхмәт. Алкышлар. Чулпан Закирова. Шуннан да степ ягыннан килсәк, менә алда коллектив белән чагыштырсак, буларның техник яктан аякларында көчлерәк. Мин килешәм, әз генә чисталык җитеп бетми, синхрон җитеп бетми, ләкин менә мәктәбе нигезе көчлерәк буларның. Шуңа менә ничек укытучыдан тора дип әйтүем. Шуңа күрә менә шул без бит инде бу этапта бу турда степны бәялибез. Менә шунарга басым ясап, мин бу балаларга 9 балл куясым килә. 9 балл Чулпан Закирова, бик зур рәхмәт. Әйдәгез үзегезгә алкышлык, поаплодируйте самим себе. Большие молодцы. Чын барлык бәхәстә ачыклана диләр. Батылларда да нәкъ шулай. Иң оста, сәләтле һәм креатив биючеләр ачыклана. Әлеге минутлар якыная, нәтиҗә чыгарыр алдыннан әйдәгез жюри фикерен тыңлап киттек. Ошадымы, ошамады, нинди фикерләр, нинди тәнкыйтьләр бар? Һәрберегезгә сүз. Данир. Ничек инде менә тырышып торган балаларга ошамады дип әйтәләсең. Үз юнәлешен бәлки алар бөтенесе үскәч биюче була дигән сүз түгел, әмма бит инде бу теге гомумән җигет кешегә генә түгел, хатын кызга да хәзер миңа калса 70 төрле һөнәрдә аз. Урысларда бар бит инде шунда әйтәм, совершенству нет предела. Шуңа күрә төрле стильдә бийләр, уңышлар бары тик. Молодцы. Данир, бик зур рәхмәт. Чулпан Ринатовна, сездән фикерләр. Мин караган сайын канәгатьләнеп утырам, чөнки балалар тырышып, бию куеп, шуны өйрәнеп, монда килеп җиткәннәр икән бу этапка. Бу чыннан да балаларга зур бәя. Тормышта бу балалар һәр вакыт югалып, аптырап, җылап калмаслар дип ышаныч бар. Инде менә степ турында сөйләгәндә, мондый авыр юнәлешне үзләренә нигез түгел, үзләренә алганнар икән өйрәнү өчен. Бу тагын да аларны минем күз алдымда истәмә бәяли. Чөнки бу аяк киеменә килгәндә катлаулы бәя буенча, һәм тырышлык ягына килгәндә бу икеләтә катлаулы бүтән стильләргә караганда. Анда югыйсә балаларның табигый бик четкий ритмлыгы булырга тиеш. Степ бию ул үзенчәки булып яңгырарга тиеш. Шуңа күрә мин бүгенге тапшырудан искиткеч канәгать, менә шундый тапшырулар күбәеп, балалар тагын да тырышып, бу балаларга карап, кызыгып, көннәшеп, ак көннәшеп белән яңа стильләр эзләп, яңа стильләрдә эшләп килсеннәр иде. Бик зур рәхмәт. Олег, впечатление от сегодняшнего дня? Мне понравился этот день, мне понравилось, как дети справлялись с вот этим вот напряжением, вот этим давлением, которое на них оседало. Все это, во-первых, руководители, родители, плюс еще мы. И, конечно же, я смотрел, как они справляются, как они смотрят, как они готовятся. И я, с одной стороны, я понимаю, что член жюри должен быть все-таки собранный и давать грамотную оценку, конструктивную оценку, да. И в то же время я думаю, блин, такие прикольные, они такие классные, они такие молодцы, что они выходят сюда и это делают. Я хотел бы пожелать им, чтобы они следили, конечно, за той стилистикой, которую они выходят танцевать. Это самое главное. То есть они выходят, если танцевать степ, то это должен быть степ. Да? Если они выходят танцевать народные танцы, они должны быть в народной стилистике. Обязательно. Да? И балет, да? То есть вот это я бы хотел пожелать. И еще руководителям, чтобы проследили за детьми, когда они уже устают, чтобы дети не теряли лицо. Чтобы до последней минуты, последние секунды они всегда были включены в сцене. Вот это самое важное. А так они большие молодцы. Спасибо вам еще раз огромное. Огромное спасибо вам за эти советы. Ислам. Әйе. Менә көйләрне сайлау авыр булдымы?
Көйләрне сайлау авыр булды дип уйлыйм соңгы турда, чөнки менә соңгы турларда коллективлар үзләре сайлаган көйләр яңгырады. Монда мин чыннан да үзем дә ниндидер яңа стильләрне ишеттем. Менә бу минемчә бик шәп булды. Соңгы 2 трек миңа бик ошады. Мин аны хәтта аерым тыңлар идем. Менә бу степ бигән вакытта әйтергә кирәк, анда музыка тоже шундый степ стилендә татар милли көйләре яңгырады бит. Бу бик шәп. Син текә бик зур рәхмәт. Ә без исә дуслар нәтиҗә чыгарырга әзер. Баллар саналды, инде җиңүче исемен ачыклар алдыннан. Әйдәгез бүгенге тапшыруның финалистларын бүләклибез. Питрәч йолдызчыклары бүгенге тапшыруның финалистлары. Истәлекле диплом, чәчәк бәйләме һәм алкышлар безнең Питрәч йолдызчыкларына. Һәм Бию Батл тапшыруның бүгенге җиңүчесе Орфей Яшелүзән. Котлыйбыз сезне, диплом, кубок, чәчәк бәйләме, тамашачы мәхәббәте, елмаюлар, күз яшьләре һәм алкышлар Орфей Яшелүзән. Бүгенге җиңүчене ачыкладык, дуслар. Икенче атнада да Бию Батл мәйданында очрашып фестивальнең тагын бер җиңүчесен ачыкларбыз. Бүгенге чыгышымны танылган биюче актер Фред Астер сүзләре белән тәмамлыйсы килә. Усалланып тыпырдыйсы урынына степ бигез, файдалырак булыр. Ә миннән сезгә киңәш, бөтенләй усал булмагыз, бигез. Очрашканга кадәр сау булыгыз. Пока-пока.